Bu günlerde Müslimning Yoңарыш mikrorayonunda Yoңа су скважинасын бұрау эшләре бара. Эшләр уңышлы төгәлләнгәндә халыкның җәйгелектә суга ихтыяҗы кимер төсле. Район җитәкчелеге су мәсьәләсен аерым контрольдә тота. Сусызлык проблемасына нокта кую өчен берничә вариантта чишелеш мәсьәләләре карала. Для района воду бурим. Все, а то не хватает ведь воды. Летом жара, это сейчас вот чуть-чуть прохладнее, воды может и хватать. А солнце выйдет, воды точно не будет хватать. Так что, чтобы район обеспечить водой. Müslimдәге су башнасына да быел ремонт ясалачак. 1982 елда сафка баскан объект шактый таушалган. Күп җиреннән су саркып утыра. Район үзәгендә яшәүчеләрнең 50%-ын су белән тәэмин итүче башняга ремонт чыгымнары 5 миллион сумнан да ким булмаячак. Ремонт үзара салым хисабына башкарылыр дип планлаштырыла. Бу башня шул күптәнге башня инде, теге хәзер суда агыза нитә башлады, шунда тишелеп, менә көзгә ремонт эшләре башкарырга телибез менә шул. Ремонт вакытында халыкны су белән тәэмин итүдә өзеклекләр булмасын өчен эшне тиз тотарга туры киләчәк. Мөслим халкы җәй башында 3 көн суга интекте. Сусыз бер генә көндә яшәп булмый. Бу проблема яңадан баш калкытмасын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.